Шушы заготовкалардан біз деталь эшлибез. Эшләнгән детальне тикшерәбез. Нинди генә заманча җиһаз булмасын, аның белән барыбер кеше идарә итә. Менә бу станок өчен Балташ егете Ринат Әүхәдиев җаваплы. 21 яшьлек белгеч заводка бер айлык кенә эшкә урнашкан. Моңарчы төзүче һөнәрен үзләштерсә дә, заводка килгәч детальләр ясарга бик тиз өйрәнгән ул. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз ди. Эше җиңел, но өйрәнергә кирәк инде барыбер. Көйләргә станокны, сверлаларны алыштырырга, коллектив яхшы булышалар, кирәк булса сораулар булса. Узаграк эшләүчеләр дә булыша, үземнең наставниклар да. Казанның Точмаш заводында һәр детальне зәркән эшләнмәсе кебек һәр яклап төгәл һәм дөрес итеп ясыйлар. Монда станокларның заманча булуы, белгечләрнең уяулыгы таләп ителә. Продукция җитештерү белән беррәттән эш урыннарын заманча җиһазландыруга да зур игътибар бирелә. Нәкъ менә шуның белән бәйле, бердә эшне җиренә җиткереп башкара торган белемле яшь белгечләргә дә ихтыяҗ зур. Все происходит в автоматическом режиме. Монда бөтен җиһазлар автоматлаштырылган, цифрлы технологиялар кулланыла. Артем Шәрәфетдинов программа ярдәмендә акыллы техникаларны эшкә җигеп, аларга күз-колак булып тора. Следить за станком надо. Станоклар заводтан чыкмасын өчен чисталык, пөхтәлек булсын дип карап торам. Бар нәрсәдә өзлексез эшләргә тиеш. Вот, их надо прочищать постоянно при эксплуатации. Коллективта ир-егетләр һәм хатын-кызларда хезмәт куя. Айгөл Князева монда 2 елдан артык эшли. Көн саен Арчадан килеп йөри. Яшьләргә киңәш бирергә дә, ярдәм кулы сузарга да әзер ул. Коллектив безнең Аллага шөкер бик тату. Зарплаталарны вакытында түлиләр. Миңа монда эшләргә бик ошый. Сразу эшләргә килгәч, башта мин линияда эшләдем инде. Аннан соң станокка бастырдылар бер айдан соң. Шуннан бирле мин уже 2 елдан артык инде станокта эшлим. Эштән курыкмыйча җаваплылыкны аңлый белгән хезмәткәрләр өчен завод ишекләре һәр вакыт ачык. Требуются квалифицированные специалисты. Безнең предприятиегә белеме буенча туры килгән белгечләр кирәк. Слесарьлар, операторлар, станокта эшләүчеләр таләп ителә. Другие рабочие специальности. Хәтта тәҗрибәсе булмаганнарны да кабул итәбез диләр заводта. Андыйларга башта эш тәртибен һәм таләпләрне аңлаталар. Стажировка үткәч, рәсми рәвештә урнашасың. Хезмәт хакыннан тыш барлык социаль түләүләр дә каралган. Читтән килүчеләргә торак та бирәләр. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.